Сен не эшлисең икән, әнкәй, хәзер? Улың киткән якка күзең текәп, торасыңмы капка төбендә? Аңлыйм, әнкәй, яман судыр сиңа, ялгыз яшәү картлык көнеңдә. Авыр йөк күтәргән иңнәреңдә чайпаламы парлы чиләгең? Бер дә тик тора алмас кулларыңда биеп тора мәллә иләгең? Жылы бияләйләр бәйлисеңме, тыңлый дөнья хәлләрен? Хатлар язам, көтәм, бу арада нигә килми, әнкәй, хәбәрең? Син ни эшлисең икән, әнкәй, хәзер? Күз алдыңа китереп улларыңны сулар сибәсеңме гөлләргә? Төнгө рәшә төсле ак чәчләрең таралдымы әллә мендәргә? Ник язмыйсың хәлем имин диеп? Илең чакыра икән, бар балам дип, озатуың чыкмый исемнән. Өзгәләнү, ташлап китмә дию күренмәде синең төсеңдә. Мин еракта, Казак таласында, комбайн йөртәм, һәм үземне әйбәт хис итәм. Илең чакыра икән, бар дигән сүзләреңне гүя ишетәм. Ана күңеле була балада дип, бала күңеле була далада дип. Юк, җырлама, әнкәй, җырлама. Син үзең бит әйтә торган идең, иле өчен туа ир бала. Шулай инде. Бала үсә, канат чыгара да, еракларга карап юл ала. Газиз ана, сәлам, әнкәй, таза исән дигән сүзләр белән генә юана. Монда чакырам үзен, килми. Сөйләмәдә телең талдырып, нигеземне, ата-бабам йортын ничек итеп китим калдырып. Кинәт, хат ташучы, телеграмма, әнкәң авырый, йөрәк тизрәк кайт. Поезд бара, поезд чаба, поезд туктый үзенә кирәккә. Ләкин станция булмас, тормыш сөеп типкән йөрәккә. Поезд аңла зинһар йөрәкне, станция миңа кирәкми. Кайтам, хәлең белү өчен кайтып киләм. Көт кадерлем, бәгърем сабырлым. Эх, нигә соң, әнкәй, бу сүзләрне элегрәк сиңа әйтмәдем? Әнкәемнең җылы сулышларын һаман саклый әле битләрем. Ә мин җүнсез сине кадерлем дип бер тапкырда кышып үпмәдем. Төштә күргән кебек чәчне сипап, җылы юрган өскә япканың. Ә мин сине ромашкадай аппак чәчләреңнән бер тапкырда сөеп уятмадым. Сабый чакның истәлеге булып, шырмабызда ята бишегем. Ә мин сирәк кенә кайтып калам туган өйнең иске ишеген. Кирфекләрең минем бишегемне тибрәткәндә бәлки аргандыр. Алар куе иде. Бәлки шуңа сирәк кенә булып калгандыр. Ташлар эретерлек йөрәк җылың яна миңа күчкәндер. Әллә буең синең кичерәйгән, әллә үзем шулай үскәнмен. Менә инде туган йортыбызның таныш тәрәзәсе күренде. Аш капканы, әнкәй, кил каршыма, кеше улың кайта, күр инде. Сикереп торып, хәзер әнкәм чыгар. Авыруын җиңеп ул чыгар. Ул күтәргән барлык авырлыкны, ул чыдаган, чыдый һәм чыдар. Иң кадерле бүләк кайсы булыр? Күчтәнәчләр тулы чемодан, ана кешеләр, барсы өчен нинди бүләк тиеш баладан? Кеше итүең өчен сиңа мең рәхмәтләр, әнкәй, әйтермен. Терелерсең, сиңа бирер өчен йөрәгемне алып кайтамын. Әнә, кемдер аша, мине олы юлга алып чыккан кеше капканы. Кемдер атлый, таныйм, ишетәм, тоям. Бу әнкәйнең йомшак атлавы.